ыршык тартып әби пішіп үрләді. Үрли-үрлі жырын жырлады. Йön бәйләгән кабан кояш кебек, ыршык жібім кояш нурлары. Біз қатлавыр әгәр жер өстіне, умырза яшыға қарағыз. Умырза яшыға, умырза яқалықа, умырза ясуза сабағын. Әби, синең истәлекне ничек кенә инде яңартыйм? Кулларымда синең серле дисбең, күз алдымда җылы мич артым. Минем әткәй, синең шахтер улым, Зур Исмәгыйләнең исеме. Күчтәнешкә җимеш алып кайткан, тешләреннән җыйган дисбеңне. Шул дисбеңне тартып ялваргансың, нык булсын дип шахта терәве. Теләкләрең кабул булган синең, әле дә тибә әткәм йөрәге. Сугыш килгән. Шул дисбеңне тартып, син озатып аны калгансың. Күз яшың яманма сүзләреңне ишеткән тик яшең намазлап. Әткәй, хәзер телевизор карый. Алланы ул бераз оныткан. Тик шулай да сине онытмаган. Кабереңә кайын утырткан. Күз яшьләрең сеңгән намазлыкны яшереп куйган сандык төбенә. Искә төшкән сайын алып карый, ул кадәрле кефер түгелле. Кулларыма серле дисбең тотып, мич артында уйлап утырам. Мич елый да елый, әллә инде эченә кайгы кереп утырган. Минем хәзер әби үз иманым. Минем хәзер әби үз Аллам. Тик шулай да, кайгы килгән чакта, кулга дисбең алып уйланам. Йорт салыгыз, уллар үстерегез, бәхет керсен дидең иләргә, насыйп булсын дидең туган җирдә, буразнага ятып үләргә. Иген шәшми әби, ачыланма, бер җик бар шунда җыр язам. Ә җыр язу шул кадәрле авыр, җибәрми ул алса багаздан. Дисбең исән. Күрсәң иде әби, дөнья хәзер ничек үзгәргән. Ә мин һаман тугрылыклы сиңа, дисбе тезәм әби, сүзләрдән.